Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Татарстан Яңа гасыр каналында Татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Ике көннән без Татарстан матбугаты көнен билгеләп узачакбыз һәм шул уңайдан студиябездә кунакта Казан федераль университетының милли һәм глобаль медиа чаралар кафедрасы мөдире, профессор Васил Гарифуллин. Васил Заһит улы Гарифуллин хәзерге Теләче районының Югары Кибәхуҗа авылында туган. 1983 елда журналистика белгечлеге буенча Казан дәүләт университетын тәмамлый. Өч ел Казан телестудиясендә хәбәрче булып эшли. 1986-89 елларда Казан дәүләт университетының аспиранты. 1990 елдан татар журналистикасы кафедрасы ассистенты, доценты, 1999 елдан профессор, филология фәннәре докторы. 2002-2012 елларда Казан университетының журналистика һәм социология факультеты деканы. Шуннан соңгы 4 ел дәвамында Васил Гарифуллин Казан федераль университетының социаль философия фәннәре һәм гаммәви коммуникацияләр институтының бүлек мөдире. 2018 елдан КФУның милли һәм глобаль медиа чаралар кафедрасы профессоры, Татарстан Республикасы журналистлар берлеге рәисе урынбасары, югары профессиональ белем бирүнең мактаулы хезмәткәре, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, күп санлы монографияләр һәм фәнни хезмәтләр, китаплар авторы. Хәерле көн, Васил Заһитович. Исәнмесез. Ни өчен без матбугат көнен, э, Татарстан матбугаты көнен 19 майда үткәрәбез икән, шуны ачыклаудан башлап китик әле. Моңарчы э, совет чорында 22 э, елдан башлап инде журналистлар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен 5 майда билгеләп үтәләр иде. Бу инде Правда газетасының туган көне. Ләкин менә вәзгыятьләр үзгәреп киткәч, идеологик кысалардан беркадәр арынгач, шундый ихтыяҗ туды. Бу инде идеологик басманың туган көне, безнең журналистларның туган көне була алмый. Россия журналистлары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен гыйнвар башында тәгаенләп куйдылар. 13 гыйнварда ул инде Петр I вакытында чыга башлаган Ведомости газетасыннан шушы газета чыгу уңае белән Билгеләнгән бәйрәм, исәпләнә торган бәйрәм. Э, Татарстан журналистлары кайчан билгеләп узырга тиеш моны? Әле беркадәр бәхәсләр дә булып алды 90 еллар уртасында. Анда без дә, безнең галимнәр дә актив катнашты. Инде безнең укытучыбыз, э, журналистика тарихы белгече Розалина Мәрдан кызы Нуруллина э, бу ситуациядә бик акыллы фикерләр белән чыгыш ясады газета журналларда да, матбугатта да. Һәм инде ул тәкъдим кертте, ул майда булырга тиеш безнең бәйрәмебез. Чөнки татарның беренче газетасы патша вакытында чыга башлаган, 1905 елда чыга башлаган газета ул үзе Петербургта Нур исемендә чыга башлый сентябрь аенда. Ләкин аны чыгарырга рөхсәт нәкъ менә шушы 19 майда бирелгән патша хәзрәтләре тарафыннан дип исәпләнә. Шуңа күрә инде шушы көнне Татарстан журналистларының бәйрәме буларак 90 еллар уртасында тәгаенләделәр һәм инде ел саен безнең ул бик матур гына бер чара булып, күңелле итеп узып китә. Татар журналистикасының бүгенге халәтен гомумән ничек бәяләр идегез? Э, татар журналистикасы, мин әйтер идем, үсештә. Әлбәттә, тиражлар кими басма матбугатның. Э, әлбәттә, күпмедер дәрәҗәдә шушы басма матбугатның аудиториясе дә югала бара. Яшьләр инде традицион мәгълүмат чаралары белән бик кызыксынмыйлар, ләкин шул ук вакытта заманча мәгълүмат чаралары үсеш ала. Бигрәк тә интернет челтәрләрдә бу тенденциядән безнең татар матбугаты читтә калмый, әлбәттә. Электрон мәгълүмат чаралары, радио, телевидение нык үсештә бүгенге көндә. Шуңа күрә заманадан артта калмаска тырыша бүгенге татар журналистикасы да. Менә милли кадрларыбызга берничә елдан без кытлык сизмәбез микән? Чөнки шул ук вәзгыять бит инде мәктәпләрдә дә хөкем сөрә, әйме. Әллә килүчеләр бармы? Менә мин татар журналисты булам дип. Проблемалар күп инде ул. Милли кадрлар әзерләүдә иң зур киртә булып, ул шушы бердәм дәүләт имтиханы тора дип саныйм мин. Чөнки Нинди генә татар телле белгеч булырга омтылсаң да, теләсәң дә, син барыбер бердәм дәүләт имтиханын рус телендә бирергә тиешсең. Менә бер гаҗәп кенә ситуация килеп туды инде соңгы елларда. Әйтик, менә татар журналисты булырга теләгән кеше, ул мәктәптә беренче чиратта рус телен һәм рус әдәбиятын бердәм дәүләт имтиханын сайлап бирергә тиеш. Рус телен болай да бирәләр инде, әдәбиятны сайларга тиеш. Ягъни рус теле һәм әдәбиятны яхшы белсәң, син коеп куйган татар журналисты булып куясың дигән сүз. Бу бик абсурд әйбер инде. Моннан инде икенче проблема, әлбәттә, елдан-ел бюджет урыннарын кимүе. Милли кадрлар әзерләү бит инде ул бигрәк тә гуманитар өлкәләргә кагыла. Ә соңгы елларда югары уку йортларында шушы гуманитар белгечлекләргә бюджет урыннары кими бара һәм узган ел бездә ул бөтенләй бетеп тә куйды. Безнең татар журналисты булырга теләүчеләр һәм гомумән журналист булырга теләүчеләр инде үз кесәләреннән теләп түләп кенә укый ала торган булып киттеләр. Бу безнең өчен бик катлаулы ситуация килеп туды, чөнки бигрәк тә милли кадрлар әзерләү, авыл мәктәпләреннән, милли мәктәпләрдән килүчеләр, бигрәк тә авылдан килүчеләр, аларның социаль хәле инде, үзегез беләсез, елга анда 100 меңнән 135-әр, 140-ар мең сум акча түләп баласын укыту ул бик сирәк кешенең мөмкинлегенә бәйле, әйе, кулыннан килә. Шуңа күрә безгә бик теләсәләр дә, журналист булырга бик теләсәләр дә, килүчеләр саны нык кимеп китте. Менә шул ясалма киртәләр аркасында. Менә бюджет урыннарын хәл итү мәсьәләсендә бер адым булды кебек инде ул безнең уртак проектыбыз, ул Татарстан Яңа гасыр каналы белән менә сезнең югары уку йорты арасында Әйдә ТНВга дигән проект, әйеме? Менә ул нинди хәлдәрәк бүген? Әйе, безнең өчен инде ул бик зур шатлыклы бер вакыйга булды. Күптәннән хыялландык. Әле менә 2000 нче еллар башында хәтта Татарстан Дәүләт Советында парламент тыңлаулары да булган иде. Журналист кадрлар әзерләү мәсьәләсендә. Әле мин ул вакытта менә шул журналистик факультетының деканы булып сайланган идем һәм анда чыгыш та ясадым. Һәм без инде мөрәҗәгать иткән идек, Татарстан хөкүмәте милли кадрлар әзерләүне үз кайгыртуы астына алырга тиеш һәм бу мәсьәләне финансларга тиеш дип. Менә ул шактый еллар узды инде аңа, хәзер 15 елдан артык вакыт узды. Һәм менә узган ел беренче тапкыр Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе бу мәсьәләдә үрнәк күрсәтте. Менә соңгы елларда мин инде аерым әйтәсем килә. Телерадиокомпания җитәкчесе Илшат Юныс улы Әминов төрле-төрле трибуналардан бик ачынып чыгыш ясады. Безгә милли журналист кадрлар әзерләү өчен Татарстанның ярдәме кирәк дип, бюджет урыннары кирәк дип. Башка төрле ярдәм дә, матди ярдәм, анда технологик яктан да, коралланыш ягыннан да. Һәм менә шулай чыгыш ясый торгач, инде ул мәсьәләнең төбенә шактый төшеп җитте. Әле быел инде гыйнвар аенда Татарстан журналистлар берлегенең инде ул җитәкчесе итеп сайлангач та, шундый программ чыгышы аның беренче ул күтәреп чыкты милли кадрлар әзерләүне. Менә шушы мәсьәләләрне күтәреп, ул инде сүздә генә калмады, беренче тапкыр узган ел үрнәк тә күрсәтте. Әйдәгез, алайса, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе өчен кадрларны әзерләүне үз өстебезгә алабыз. Үзебез түлибез шушы кадрлар әзерләүне. Ләкин теләсә кемгә түгел, ә сайлап алып, иң яхшы, иң көчле абитуриентларны сайлап, үзебезгә туры килгәннәрен, өметлеләрен. Бик зур конкурс булды узган ел. Татарстаннан да, башка төбәкләрдән дә балалар актив катнаштылар. Һәм инде анда финалга уздылар иң көчлеләр, төрле бәйгеләрдә җиңгән балалар. Аларның өчесе сайлап алынды. Алар менә быел беренче курсны укып бетерделәр. Бик әйбәт укыйлар, бишле билгеләренә генә иҗади яктан үзләрен чынлап та күрсәтәләр, аерылып торалар алар. Менә бу үрнәк ул аның дәвамы булды. Яңа гасыр телерадиокомпаниясе үрнәгендә безнең Татарстан хөкүмәте дә берничә студентны түләп укытырга алынды журналист кадрларны. Татмедиа җитәкчелеге үзе конкурс уздырып, төрле редакцияләр өчен, газета-журналлар редакцияләре өчен, шулай ук радио редакциясе, безнең Татарстан дәүләт радиосы өчен дә анда кадр әзерләнә. Менә шулай берничә баланы алар сайлап алдылар да, шушы Татарстан хөкүмәте бюджеты исәбенә алар да укыйлар. Шулай иттереп безнең 14 кешедән торган шундый чиста, бик көчле, чиста татар группасы тупланды һәм ул бик иҗади дип әйтер идем мин. Без инде аларны күзәтеп барабыз, алар белән эшлибез һәм уңышларына сөенәбез. Безнең бик заманча телевизион студиябез бар. Шул студиядә алар махсус яшьләр тапшыруы әзерлиләр. Татар телендә инде, әлбәттә. Аннары Үзебезнең сайтларда, башка мәгълүмат чараларында катнашалар. Шулай ук инде узган ел ТНВ бәйгесендә җиңгән балалар практикага сезгә җәй көне киләчәкләр, әле үзләрен күрсәтерләр дип уйлыйм мин. Иншалла, без хезмәттәшлеккә һәрвакыт әзер. Менә сезнең каршыда, Васил Заһитович, күрәбез шактый гына китаплар. Болар, минем уйлавымча инде, методик әсбаплар һәм башка шушындый укыту процессындагы китаплар дип уйлыйм. Үзегездә әзерләнәме болар барысы да? Әйе, менә бу төрле чаралар, төрле юбилейлар уңаеннан, әйтик, шул ук Нур газетасының юбилее уңаеннан әйме конференция уздырдык. Мәгариф журналының, Ватаным Татарстан газетасының юбилее уңаеннан төрле конференцияләр. Менә монда ике конференциянең татар журналистика халыкка хезмәттә дигән җыентык ул. Анда ике конференциянең материаллары керде. Безнең традицион Әгъзамов укулары дигән шундый бер чарабыз бар. Монысы мәктәп балалары белән бергә уздырылган яшьләр һәм балалар журналистика буенча конференция материаллары. Һәм менә шушы безнең элеккеге деканыбыз Фларид Әгъзамов истәлегенә без ел саен Әгъзамов укулары дигән шундый халыкара чара уздырабыз, халыкара конференция, һәм ел саен аның инде шундый материалларын җыентык итеп чыгарып барабыз. Бу халыкара шундый чара материаллары бик саллы дип әйтер идем инде. Аның үзенә багышлап без шундый бер китап та чыгардык әле, Фларид аганың истәлегенә багышлап. Инде шушы укый торган студентлар өчен без нигездә барлык укыту фәннәрен татарча алып барырга тырышабыз. Бигрәк тә журналистика белән бәйле. Татарча укыткач бит инде анда аның дәреслеге дә кирәк, уку ярдәмлеге дә кирәк. Менә бу безнең инде зур булмаган кафедра шушы эшләрендә алып бара. Русча гына түгел, ә татар телендә дә без махсус шундый дәреслекләр, уку ярдәмлекләре эшлибез үзебезнең студентлар өчен. Менә шундый хәбәри журналистика, әйтик, аерым журналистларның осталыгын анализлап, сатирик журналистика буенча, әдәби редакцияләү буенча. Ул бик мөһим әйбер. Журналист өчен телне белү, редакцияли белү, тәрҗемә итә белү, нәфис сүз осталыгы нигезләре белән яхшы таныш булу һәм шушы иҗади якын килү тел байлыкларын файдалануга. Бу конкурста да, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе уздыра торган конкурста да без инде балаларның сөйләм культурасын аерым бер теге дикъкать белән өйрәнәбез, игътибар белән. Һәм иң шундый чиста телле, тел байлыгы зур булган, тел чараларын оста итеп файдалана белә торган, ләкин шул вакытта фикерли дә, фикерен дөрес итеп инде халыкка, аудиториягә дип әйтик, җиткерә белә торган балаларны сайлап алырга тырышабыз бу бәйгедә. Монысы да бик мөһим. Менә Васил Заһитович, тормыш гел бер урында гына тормый, ниндидер яңалыклар, үзгәрешләр булып тора. Замана таләпләре, замана алгарышы укыту процессында чагыла торгандыр дип уйлыйм. Бигрәк тә менә бу интернет-журналистика өлкәсендә. Андый фәннәр дә укытыламы соңгы вакытта? Әйе, аның шушы өлкә белән бәйле рәвештә беренчедән бездә журналистика юнәлеше инде ул төрле профильләргә бүленә, төрле профильләр буенча укытабыз. Әйтик, бездә халыкара журналистика профиле бар. Менә соңгы елларда без мультимедияле журналистика дигән профильне ачтык һәм яңа милли медиа чаралары, яңа милли, милли медиа чаралары. Бу инде бигрәк тә менә шушы интернет медиа өлкәсе белән бәйле юнәлеш дип әйтик. Шуңа күрә заманнан артта калмаска тырышабыз. Монда максат нинди? Заманнан артта калу гына түгел, ә әз генә алданрак барырга кирәк. Әйтик, менә мин әйттем университет телевизион студиясе турында. Андагы җиһазлар, андагы техника, әйтик, Россиядәге берничә телевизион үзәктә генә бар. Алар 4К дип атала торган камералар, бик кыйммәтле һәм бик заманча монтаж мөмкинлекләре, бик заманча телевизион студияләр һәм башкалар. Менә бүген, әйтик, шушы бакалавриатны тәмамлап килгән студент, ул инде иң заманча техника белән эшләргә өйрәнеп килә. Бунысы бер әйбер. Икенчедән, менә предметлар, бигрәк тә шушы интернет, интернет дизайны белән бәйле рәвештә, аннары блогинг белән, блог алып бару белән бәйле рәвештә, проектлары, медиа проектирование дип әйтик инде без, медиа проектлар белән эшләү һәм башка менә шушы эшләү белән бәйле безнең предметлар бар, ләкин шул вакытта студентлар аны практик яктан да үзләштерергә тиеш булалар. Алар шушы проектларны эшлиләр. Алар үзләре блоглар алып баралар. Үзләре, мәсәлән, аерым бер төркемнең булырга мөмкин блогы, яисә аерым сайты булырга мөмкин, шәхси сайтлар алып баралар. Беренче курстан башлап, һәрбер группа, һәрбер төркем, яисә кечкенә төркемчекләр, алар һәрберсе үзенең проектын эшли. Әйтик, бер шул ук беренче курсларны мин әйттем инде, проект аларның телевизион проекты бар, тапшыру проекты, яшьләр тапшыру проекты бар. Әйтик, икенче курсларда ул инде шундый бер күренеш бар, подкаст дип атала торган. Татарча подкастлар эшлиләр алар. Алар аны даими эшли, ул теге ниндидер очраклы гына теге зачет яисә имтихан бирер өчен эшләнгән әйбер түгел. Алар аны даими алып баралар һәм инде шактый гына теге үзләренең тыңлаучыларын да җыйдылар алар. Шактый популяр исеме дә Таткаст дип атала аның. Таткаст дигән подкаст ул. Менә бик кызыклы темаларны алар анда тикшерәләр, өйрәнәләр. Моннары алда өлкәнрәк курсларда инде, әйтик, университетның безнең бар әле шулай ук газетасы, электрон газетасы татарча Дәрелфөнүн дип атала торган, менә шул Дәрелфөнүн сайтын алып баралар. Һәм тагын да зуррак курслар, дүртенче курслар, яисә магистрлар, алар инде чынлап торып, җиң сызганып газета, журнал редакцияләрендә эшли. Беркадәр, әлбәттә, укуга зыян китерә. Ләкин менә безнең бүген укучы студентлар арасында өченче курс студентлары бар, хәбәрләрдә эшләп йөрүче кызларыбыз бар, башка тапшыруларда, ТНВда да. Менә андый теге иҗади уңышларга ирешеп, редакцияләр тарафыннан инде күреп алалар һәм инде нидер җиңсезләнеп эшкә тотынган студентларыбыз бик күп. Васил абый, журналистның өлгерү, җитлегү процессы да ул эзлекле булырга тиештер дип уйлыйм. Менә 19 яшенә җитте дә, журналистикага килеп, журналист булып китә алмый. Күрәсең, аңа ниндидер әзерлек кирәктер. Менә сез һәрвакытта да яшь хәбәрчеләрне күз уңында тоттыгыз. Иң беренче китапларыгызның берсе дә шул турыда иде бит әле, әйме? Менә хәзерге көндә дә яшь хәбәрчеләр белән эшлисезме? Балалар конкурслары үткәрәсез бит ниндидер, әйме? Әйе, хәзер бигрәк тә активлашты. Мин хәтта менә көнләшеп карыйм, кызыгып, яхшы көнләшү белән дип әйтик инде хәзерге балаларга, аларга шулкадәр күп мөмкинлекләр. Балалар өчен конкурслар бик күп. Шул исәптән журналистика номинациясе белән бәйле рәвештә журналистика белән бәйле конкурслар бик күп. Инде мин аларның иң зурысын әйтер идем, ул Алтын каләм бәйгесе. Ул традицион, инде 20 елдан артык уза безнең республикада. Һәм һәр ел саен аның җиңүчеләре безнең факультетка, хәзер инде институт дип атала, бюджет урыннарына укырга керәләр. Аннары башка бәйгеләр дә бар. Татарстан Язучылар берлеге уздыра торган Илһам бәйгесе соңгы елларда шулай ук журналистика номинациясен кертте. Һәм бу нәкъ менә шушы номинациядә бик күп катнашучылар. Без төрле районнарга барабыз, төрле зоналарда эшлибез инде, берничә районны берләштергән һәм иҗади балаларны барларга анда да безгә мөмкинлек бар. Туфан Миңнуллин исемендәге конференция дип атала ул үзе, ләкин анда шулай ук иҗат эшләрен алалар. Балаларның журналистика анда номинациясе бар, публицистика номинациясе, анда бик актив катнашалар балалар. Үзебезнең, безнең уздыра торган интернет шундый бәйгебез бар, ул Каурый каләм дип атала. Без аны ел саен җиңүчеләрен шулай ук билгелибез һәм инде укырга кергәндә өстенлекле шартлар бирәбез. Менә саны китсәң, әле һәрбер районда, һәрбер яки берничә районны берләштерә торган, мин әйтер идем, аеруча инде, әйтик, Саба районында Серле каләм бәйгесе ел саен шаулап гөрләп уза. Мамадыш районында шулай ук бар махсус бәйге, аны Ватан Татарстан газетасының журналисты Гөлгенә Шиһапова инициативасы белән уза торган бәйге инде ул. Шулай ук якын-тирә төбәкләрдән балаларны җыйныйлар. Арча да, әйтик, Нур телевизион студиясе бик актив үзенә балаларын туплап, алар белән матур гына эшлиләр һәм менә шушындый мәктәпләрне узган, мәктәп дип әйтәм инде мин, шундый бәйгеләрне узган балалар инде алар аерылып торалар. Алар журналистиканың нәрсә икәнен белә, журналист хезмәтенең нәрсә икәнлеген, аның максат бурычларын әйе дөрес аңлыйлар. Теге пиар мәгънәсендә генә түгел, ә журналист чынлап та ул җәмгыятькә файдалы эш эшләүче булырга тиеш. Җәмгыятьне чистартучы, тазартучы, кеше мәнфәгатьләрен кайгыртучы. Менә шушы максатны дөрес итеп аңласалар, инде анда бу очракта киләчәктә яхшы һөнәр ияләре. Һәм сез дөрес әйттегез, бу фикер белән бик килешәм мин. Менә бездән еш кына кайвакыт инде дәгъва да белдерәләр, ул электән килә торган бер ситуация. Менә инде практикага бара, мәсәлән, беренче курс студенты, икенче курс студенты. Менә җөмлә төзи белми, менә шундый хата җибәрде, менә задание баргач, анда кеше белән аралаша белмәде, безгә инде шулай дәгъва китерәләр. Әлбәттә шулай. Ул бит инде әле өйрәнчек кенә, әле укып бетергәч тә ул чын мәгънәсендә журналист булып чыга алмый, чыгарга тиеш тә түгел. Мин инде аны чагыштырам, әйтик, медицина уку йортында укучы студентлар белән. Аларга бит инде, мәсәлән, кулларына скальпель китереп тоттырмыйлар беренче курста, икенче курста. Әйдә, сукыр эчәгесен кисеп атар дип, әйме. Әй, сән дә. Монда да шулай камера тоттырмыйлар. Монда да шулай булырга тиеш. Микрофон да бирмиләр. Әйе, монда да шулай булырга тиеш. Ә бездә инде таләп итәләр нәкъ өлкән шундый дәрәҗәдәге җитлеккән журналистлардан таләп ителә торган сыйфатны. Алай булмый. Нәкъ менә медицинада вә башка өлкәдәге шикелле чын журналист булып җитешү өчен әле укып бетергәннән соң шактый еллар тәҗрибә тупларга кирәк. Моның өчен безнең, әлбәттә, әле тагын бакалавриаттан соң тагы бер баскычыбыз бар, ул магистратура баскычы. Магистратураның уңай ягы тагы шунда, анда инде журналист белеме булмаган кешеләр дә өстәмә белем ала ала. Шушындый мөмкинлек тудырылган. Бу чит ил тәҗрибәсе шактый еллардан килә торган. Анда менә шундый система. Әйтик, нинди дә булса бер төп белемне ала да, шул ук юрист, икътисадчы анда, башка төр юнәлештә белем алган кеше киләчәктә журналист тиканың нигезләрен өйрәнә дә, шушы өлкәдә яхшы белгеч булып чыга, шушы өлкәне яктырта торган. Бездә аспирантура да бар, бездә яклау советы да бар. Без кандидатлар һәм докторлар да әзерлибез журналистика буенча. Шуңа күрә барлык мөмкинлекләр бар. Инде һәрхәлдә милли журналистиканы үстерү өчен кулдан килгәннең инде булган мөмкинлекләрне без файдаланырга тырышабыз дип әйтер идем мин. Шунда да без менә шуны аңладык. Васил абый, менә без укыган вакытларда Флорид Әхмәтович Әгъзамовлар, Илдар Маликович Низамовлар әйтә иде, менә уңай тәҗрибәне күрергә, шуны аңларга өйрәнегез, шуны җәмгыятьтә яктыртырга тырышыгыз дип безне әзерләделәр. Менә бүгенге вәзгыятьтә кызганычка каршы без киресен дә күргәләп куябыз. Бу замана таләбе микән? Карыйсың, бигрәк тә электрон мәгълүмат чараларында, интернетларда тегендә үтергәннәр, монда кыйнаганнар, монда су юк, тегендә ут юк, тагын кадәр. Гел менә шундый негатив яктыртыла дип әйтәсем килә. Әлбәттә, бу замана күренеше дә дип әйтер идем мин. Чөнки безгә менә шушы 90 еллар башларыннан безнең тимер пәрдәләр ачылгач, без чит ил журналистикасының нинди икәнлеген күрдек. Без рейтинглар нәрсә икәнлеген күреп алдык һәм шушы рейтинглар алар рекламага, акча эшләүгә бик нык йогынты ясый икәнлеген дә күреп алдык. Пиарга корылган Әйе, пиар. Менә шушы мөмкинлекләрне күреп алганнан соң инде хәзер редакцияләрнең үзләрендә үк таләп итә башладылар. Әйтик, бигрәк тә, мәсәлән, электрон мәгълүмат чарасы. Анда бит күренә, никадәр кеше укыган. Ә кеше нәрсә укый? Менә сез әйткән ситуацияләрне укыйлар инде алар. Анда үлем, җитем белән дә бәйле. Һәлакәтләр. Шәхси тормыш белән дә бәйле, йолдызлар тормышы белән дә бәйле. Шул кешенең шәхси тормышында казыну белән, әйме, һәм башка шундый ситуация, сенсация инде, әлбәттә. Болар укылышлы темалар булып чыга да инде. Бу укылышлы тема булгач, рейтинг арта, караучылар арта. Шушы караучыга бәйле рәвештә рекламаны да бирәләр. Әйтик, анда кеше күп кереп карый икән, димәк, синең реклама эшләү мөмкинлегең зур, акча эшләү мөмкинлеге зур. Шу редакциянең базар икътисады заманында яшибез. Шуңа күрә бу ирексездән килеп туган ситуация. Ләкин татар журналистикасына ул кадәр нык кагылды дип әйтмәс идем мин. Безнең татар журналистикасы барыбер традицион кыйммәтләрен саклап килә. Әйтик, безнең сыйфатлы матбугатыбыз бар, анда сыйфатлы язмалар чыга, анда кешенең, халыкның дип әйтик, социаль проблемаларын күтәрәләр. Әлбәттә, еш кына әйтәләр кайвакыт, менә татар журналистлары алар бик кыю түгел, алар аны инде чагыштырып булмый, әйтик, шул Мәскәү, анда яисә Көнбатыш журналистлары белән ул алай чагыштыруның кирәге дә юк. Һәрбер матбугат ул бит инде үзенә күрә теге региональ статусы бар аның. Әйтик, җирле матбугат бар, район матбугаты, аның үзенең бер вазифасы бар. Безнең региональ, безнең республика матбугаты, аның үзенең вазифасы бар. Ул шушы регионның проблемаларын, шушы җирлекнең проблемаларын күтәрергә тиеш. Ә әле татар матбугатының, татар журналистикасының тагы бер мөһим вазифасы бар. Ул әле теге нәрсәдер хәбәр итеп кенә калу, ниндидер проблеманы чишеп калу белән генә шөгыльләнеп калмый, ә безнең уртак мәгълүмат кырында тудыра. Татарны менә шу, ул бит татар сибелеп яши. Бөтен дөньяга сибелгән. Аны нәрсә берләштереп тора? Аны шу уртак мәгълүмат кыр берләштереп тора. Әгәр сезнең телевизион тапшыруыгызны Рәсәйнең төрле почмакларында карый алалар икән, башка илләрдә, безнең якын теге яисә ерак чит илләрдә карый алалар икән, татар телендә тыңлый алалар икән, бу инде безнең алар үз татар телендә фикерләүләрен дәвам итәләр. Алар шушы уртак бер мәгълүмат кырында яшәүләрен дәвам итәләр безнең милләттәшләребез. Һәм менә шуның бик могҗизалы бер көче инде ул, берләштереп тора торган. Иң зур, мин әйтер идем, татар журналистикасы иң зур көч бүген милләтне берләштереп тора торган. Менә безнең дә тапшыруыбыз татарлар дип атала. Менә шушы оптималь, оптимистик нотада без тапшыруыбызны төгәлләрбез. Киләчәктә дә шул вазифадан аерылмаска иде. Сезгә әтрафлы сүзләрегез, күркәм җавапларыгыз өчен рәхмәт, Васил абый. Уңышлар телибез. Рәхмәт, бәйрәмнәр белән. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Казан федераль университетының милли һәм глобаль медиа чаралар кафедрасы мөдире профессор Васил Гарифуллин булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.